грант выиграли в 2017 году. Все оборудование получили. Тату гаилә балалар бакчасы мөдире Мария Петрикова район башлыгын бакча эшчәнлеге белән таныштыра. Биредә балаларның саулыгын ныгыту максатларында төрле кабинетлар эшли, төрле уеннар рәвешендә дәресләр алып барыла. Һәр кайсының сәламәтлеге игътибарда, алар белән тәҗрибәле белгечләр шөгыльләнә. А теперь ми. Раз! Бакчага хәйрияшеләр, шәһәр оешмалары һәрдаим ярдәм күрсәтеп тора. Зәйнең ире оешмаларының берсе аш суы әзерләү бүлмәсенә плита һәм духовка шкафы бүләк иткән. Район җитәкчелегенә зур рәхмәтләрен бакча мөдире Мария Петрикова җиткерде. Разил Галиевич, бик зур рәхмәт сезгә, потому что действительно вы наших детей всегда поддерживаете, всегда стараетесь в свое время найти для нас и прийти, посмотреть. Тату гаилә балалар бакчасында 74 малай һәм кыз тәрбияләнә. Оста итеп чыгыш ясаучы балаларны сәламәтлекләре шикле дип әйтеп булмый. Кунаклар алдында һәр кайсы рәхәтләнеп чыгыш ясый. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.